Соңгы елларда авылларда яңа мәчетләр барлыкка килә, элеккеләре төзекләндерелә. Бу изге эшләрнең күбесе халык ярдәме һәм авыл дип җан атып яшәүче җитәкчеләр ярдәме белән башкарыла. Шушы көннәрдә Чүпләре районының Кече Чынлы авылы халкы да Ихлас мәчете яңартылуын бәйрәм итте. Татарстанның Чүпрәле районында урнашкан Кече Чынлы авылында 1917 елга кадәр 9 мәхәллә була, 9 мәчет эшли, гыйбадәтләр кылына. Әмма билгеле сәбәпләр аркасында мәчетләр җимерелә яисә башка максатларда кулланыла башлый. Вәзгыять бары тик 80нче еллар ахырында гына үзгәрә. Авыл аксакаллары җыелып, җирле җитәкче Борис Гафуровка мөрәҗәгать итә һәм әлеге авылда 2 мәчет ачыла. Шуның берсе Мидхәт мәчете, икенчесе Ихлас. Ихлас мәчете бүген төзекләндерелгәннән соң яңадан ачыла. Тантанага 2 мәхәллә халкы, илнең төрле төбәкләрендә яшәүче авылдашлар, дин әһелләре җыелды. Бу мәчетнең беренче нигез ташы 2003 елда салынган иде. Шушы елның 2003 елның ноябрь аенда беренче азан тавышы ишетелде шушы мәчеттә. Шуннан бирле инде шу мәчетебезнең ишеге ябылганы юк. Димәк, һәр вакыт ачык ишекле иман йорты төзелгәнгә быел нәкъ 20 ел. Мәчет ул безнең милләтебезне, телебезне саклап калуның зур бер өлеше. Мәчетле авылда, динле авылда яшьләрнең әхлагы югарырак булыр дип уйлыйм инде. Кече Чынлы җирлегендә үсеп килүче буынны рухи, әхлакый яктан баетуга дини белем тәрбия дә үзелешен кертә. Мәчетне яңарту бигрәк тә киләчәк буын өчен кирәк. Бу мәчеттә, әлхәмдүлиллаһ, дини дәресләр алып барыла. Мин шушы дини дәресләрне алып барам, әлхәмдүлиллаһ шөкер. Укытучы апаларыбыз йөри бүгенге көндә яшь буында әкрен генә дингә тартыла. Иман йорты, мәчетләр гомер-гомергә халык көче һәм тырышлыгы белән салынган. Хәзер дә шулай. Мәчет төзелгән вакытта мөселманнар бу игелекле эшкә битараф калмый, кулыннан килгән эшләргә булышырга тырыша. Мин шул авылда туып үстем. Авылыбыз бик бай безнең, бик зур. 2 мәчеткә иябез. Көндә безнең авылда намаз, азан әйтәләр. Без халыкы бик бәхетле дип саныйм без бу авылларны. Бәхетле авыл халкының шатлыгын уртаклашуда катнашкан район хакимияте башлыгы, шулай ук диния нәзарәте исеменнән дин әһелләренә, иганәчеләргә рәхмәт хаты тапшырылды. Тылна җәмгыяте җитәкчесе Борис Гафуров. Авыл күрке мәчет күрке халык дип искәртте үз чыгышында Марат Гафаров. Ә биредә Чынлы мәчетләренең азан тавышы белән буыннан буынга тәрбияләнгән иманлы эшчән халык яши. Бүгенге көндә хуҗалык ул безнең районда гына түгел, республикада да алдынгылар рәтендә. Һәм менә быел буны Кече Чынлы авылында безнең мәдәният йорты ремонтланды. Моның өчен дә безнең рәисебезгә Рөстәм Нурлаевич Михановка бик зур рәхмәт. Һәм инде менә быел шулай күл ясалачак, монда чишмә төзекләндереләчәк. Санап кителгәннәре киләчәк эше, әмма башкарылганнары да бихисап. Яңартылганнан соң Ихлас мәчете тагын да иркенәеп, уңайланып киткән. Бу мәчеткә тотындык 10 мартта ремонт ясарга инде. Шуннан бирле без һәр көн иртән кичкә кадәр Борис Апалович белән бергә киңәшеп, менә шу мәчетләрне ни формада, ничек матур була икән дип киңәшеп эшләтергә тырыштык инде. Аллаһы Тәгалә яраткан бәндәләренә генә мәчетләр төзү торгызу мөмкинлеге бирә дип вәгазьләде намаз алдыннан мөфти хәзрәтләре. Әлбәттә, ул зур бәрәкәт, чөнки 2 мәчеттә дә дуа укыла, намаз укыла дигән сүз. Шуның өчен бәрәкәт тә килер. Мисал өчен бер тапкыр Хузайфа ибн Яманидан сораганнар, син үз кызларына нәрсә калдырасың? Мин аларга Вакыйга сурасын укырга куштым, өйрәттем. Шуңа күрә алар өчен кайгырмыйм дигән. Ягъни шуңа күрә дуа белән яшәргә кирәк, дуа белән яшәсәк, җаныбыз да тыныч була. Иман йортларын кайтаруны башлап йөргән Борис Гафуровка мәчет төзи башлаган елларда шелтәләр дә белдерелгән. Гомере буе туган авылы өчен, авылдашлары өчен җан атып яши ул. Халык белән мөнәсәбәт бик яхшы. Без бердән-бер районда мөстәкыйль хуҗалык булып калдык. Инвесторларсыз терлекчелек бик көчле бездә. Бүгенге көндә 3200 баш мөгезләре терлек. Шуның өстенә авылда гына 2000 баш терлек артык. Иң күп. Без уларга булышабыз терлек азыгы белән 100% белән.
яшәргә мөмкинчелек бирәбез. Хезмәт хаклары бездә зур. Бу елгына да 5 айда 22% хезмәт хакы артты. Уртача 54 мең. Менә бу елга сыелда 22% артты. Яшәү өчен, эшләү өчен бөтен шартлар бар. Эш китә бөтен кешегә. Даже эшче куллар исеп бетмәлек, бик шауларда килә башладылар хәзер. Менә шулай яшәп ятабыз. Эше барның ашы бар. Ихлас мәчетенең яңартылып ачылуы Зөлхиҗә аена туры килде. Борис Гафуров Ихлас мәчетенең яңартылып ачылуы хөрмәтенә корбан ашы оештырган. Изгелеккә юл ача. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары өчен махсус Чүпрәле районыннан.